Комиссия еңлек ислам фермер хуҗалыгының әзерлеген карады. Һәр елдагыча ислам филларының бар техникалары, тракторлар, машиналар, җир эшкәртү һәм чәчү комплекслары тулы әзерлек сызыгына куелган. Язгы чәчүгә без инде 90%, 95% әзерләй итәләбез үзебезне. Без инде бәләкәй генә трактордан җибетәс калды, чәчкечләрне күздән җыеп куйган идек, әзерләп. Җитмәгәннәрен безнең чәчкечләр җитә, культиваторлар бар. Шуңа инде без уже план төздек. Безнең инде цель 9-10 көндә чәчеп чыгарга язгы чәчүне тизрәк, дым барында югалтмыйча. Август Мөслим агрофирмасы Мөслим һәм Азнакай районнарында барлыгы 42 900 гектар җирләр били. Җир мәйданы күп булуга карамастан, Август Мөслим агрофирмасы һәр елны язгы чәчү кампаниясын беренчеләрдән булып төгәлли. Быел да алар сынатмаска уйлыйлар. Август Мөслим җәмгыятендә язгы чәчү эшләренә әзерлек 100% әзер диергә була инде. Тракторлар барысы ремонтланган, сыйклар ремонтлары дәвам итә һәм инде тәмамлап киләбез. Ветрә кирәк семиналар безнең протравка бара. Алар тоже безнең 80% әзерләнгән, протравленный. Комиссия аграрийларның әзерлегенә югары бәя бирде. Бүген эшне үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкару өчен техникада, минерал ашламалар да, орлыклар да әзер, кадрлар да җитәрлек. Беренче чиратта исән-сау гына эшләрне башкарып чыгарга, һәр механизатор кадрлы, шуңа күрә һәрберсен исән-сау гына ичек чыгып китә, шулай кайтып берлек итеп, техниканы карап, саклап, исән-сау гына башкарып чыгарга безнең максатлар. Техникалар барысы да әзер, бу вакыт кемчелекләр бар, пока вакыт булганда аларны битереп, исән-сау гына әйбәт кенә итеп, матур гына башкарып чыгарга кирәк. Район авыл хуҗалыгы формированиелары тулы әзерлек белән кырларда эш башлануын көтә. Бүген алар барлык төзәтү эшләрен төгәлләү, орлыкларны эшкәртү белән мәшгуль. Безнең инде бүгенге көндә яз көне чәчәргә инде безнең 37 000 гектарда язгы чәчү эшләре планлаштырылган. Бүгенге көндә инде тракторлар 100% әзер, чәчкечләр тагылма кораллар тоже әзер. Һәр гектарга бүгенге көндә район буенча 92 кг тәэсир итүче матдә ашлама тупланды инде, әле ул дәвам итә. Без инде аны йөзгә җиткәргә дигән план куйдык. Сабанда сайрашмасаң ындырда ыңгырашырсың ди халык мәкале. Язгы кырышларында катнашачак һәркем сабанда җырлашып эшләргә, язгы чәчү кампаниясын тиз арада һәм сыйфатлы итеп башкарырга әзер. Иң мөһиме, табигать шартлары уңай килсен дә, кызу эш барышында өзеклекләр килеп чыкмасын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.